Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультетында мәктәпкә сәдерлек буенча яңа кабинет асылды. Хамыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова, программабызның кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультеты деканы Ләйлә Хөсәйнова. Ләйлә Мифтахетовна, хамыгыз. Ләйлә Мифтаховна, шулай итеп, һездә яңа гына кабинет эшләй башланы һәм шул вакытта һездә Остаз программа буенча тәрбиячеләрнең һөнәрен камиллаштыралар. Бына яңа кабинет был тәрбиячеләр өчен генәме, әллә студентлар өчен дәме һеҙҙең? Баланалар безнең шулай ук факультетның тарихында яңы бит яҙылды дип әйтергә кәрәк. Безнең факультетта, безнең корпуста, уку корпусында мәктәпкәсә белем бирү юнәлеше буенча уку һәм осталык үстерү кабинеты асылды. Был кабинетты бит тантаналар эштә астык, чөнки беренчедән был безнең гомумән Башкортстан мәгарифе тарихында тәүге тапкыр дип әйтергә кәрәк. Чөнки бага тиклем башкорт телен һәм мәктәпкәсә белем бирүде бер юлы үзләштергән юнәлеш булманы, үкенечкә каршы. Шул ук вакытта балалар баксасында эшләгән тәрбиячеләр улар башкорт телендә өйрәтә һәм өйрәтергә бурыслы. Чөнки бала телдә балалар баксасында өйрәнергә тиеш. Әлбәттә. Һәм был безнең кабинеттың асылуы осраклы гына түгел. Беренчедән без быелгы елда өр-яңа юнәлеш тәкъдим итәбез. Икенчедән инде моны әйтеп киткән остаз исемен алган балалар баксасы тәрбиячеләренең педагог остаханасы дип аталган безнең республика башлыгының грантына эшләнгән тормышка ашырылган проект сектарында башкарыла. Һәм әлеге вакытта буларнала безнең ошо курста, ошо проектта катнашкан тәрбиячеләр тәүге сессияларын башланлар. Улар яңадан квалификацияны әзерләү курсларында белем алалар. Уларда кемдер укыта? Уларда укыту өчен әлбәттә иң элек үзебезнең Башкорт филология факультеты галимдарын ялеп итәбез. Шулай ук безнең Акмулла университетында бик һәйбәт эшләп килгән, хәзер инде бай тәҗрибә булган педагогика институтында мәктәпкәсә белем бирү кафедраһы эшләп килә. Етәкчеһе кафедраның мөдире Баранилова Ирина Геннадьевна. Менә ошо ике кафедра һәм факультет берлегендә уку планы эшләнде. Инде ошо курсларны җитәкләгән айрым институт бар, шулай ук Акмулла университетының үзендә. Уның был институттың директоры Калимуллина Гүзәл Ибраһим кызы. Менә ошо бер төркем. Бунан тыш без шулай ук мәктәпкәсә белем бирү оешмаларында эшләгән тәрбиячеләрне дә ялеп итәбез. Һәм шулай ук безнең курсларда тарих, тел һәм әдәбият институты галимдары катнаша. Ягъни галимдар, укытучылар, тәҗрибәле тәрбиячеләр барһала был проектта тормышка ашыруга көч салган дип әйтә алабыз, шулай бит. Был остаз программаһының үзенчәлеге шунда, ул диалекттар менән эшләргә мөмкинлек бирә. Шул үзенчәлеге турында ла һөйләп китәгез инде. Остаз проектының үзенчәлеге иң элек башкорт телендәге безнең бик күп тармаклы башкорт диалектлары белән бәйле. Мәктәпкәсә белем бирү йортына килгән балалар үзенең өендә диалектында һөйләшеп килә. Һәм менә ошо диалектта һөйләшкән балага башкорт әдәби телен өйрәткән вакытта барьер булмаган өчен без ошо күсеш этабын мәктәпкәсә белем бирү йортында яки балалар баксасында күрәбез. Шуның өчен проектка махсус рәвештә безнең башкорт теленең үз диалектын күрһәткән 3 район алынды. Стәрлебаштар көньяк диалект вәкилләре, Әбиялиләр көнсыгыш диалект вәкилләре һәм Борайдан безнең төньяк көнбаш вәкилләре килделәр. Әлеге вакытта проектта бары тик 3 район вәкилләре генә катнаша. Әлеге вакытта проектта 3 район вәкилләре, ләкин шул ук вакытта ошо 3 райондагы бөтә балалар баксасын алдык һәм бөтә тәрбиячеләрне ялеп иттек. Бер хәситтә калманы. Һәм мөгаенда теләүчеләр күптер бер проектка эләгергә башка районнардан. Теләүчеләр күп дип әйтергә кирәк. Әйткәндәй, райондардан гына түгел, хәтта калалардан да мөрәҗәгать итәләр. Бына әле генә ошо проекттың исендә башланган курсларны ишетү менән кала ереннән хәбәр итә башлаганнар. Умертаудан шылтыраттылар, Стәртамактан шылтыраттылар. Һәм улар инде хәтта асыктан әйтәләр. Бына һәр авылдарда, райондарда алган, ул да дөрес, ләкин шул ук вакытта балалар баксасындагы ана шул башкорт теле белән бәйле проблема ул кала ерендә, хәтта икеләтә, өсләтә актуальрак, кыркурак. Чөнки ни дисәң дә авылда бөтәһеле бер телдә, бер диалектта һөйләшә. Калалагы балалар баксасында төрле ата-әсәнең төрле кимәлдә башкорт телен белгән, хәтта белмәгәндәр бер төркем вәкиле беләгә. Улар белән бер тәрбиясе эшли.
Хатта әле башкорт теле буенча белгес сакырган хәлдә лә бу белгескә төрле әзерлекле балалар менән эшләргә кирәк. Уның шулай ук технологиялар, методика эшләнмәгән бит. Димәк, һез бер юлы берничә диалектта үзенчәлеген исәпкә алып эшләй алырлык тәрбиясе дәләргә тиешегез килеп сыга. Әлеге этапта шулай. Әлеге этапта безнең максат ошо диалект үзенчәлекләрен исәпкә алып, тәрбиясе үзенең эшендә башкорт әдәби теленә алып килергә кирәк диалекттан. Шул ук вакытта тагын бер нимәне әйтеп китәм. Бөтә диалектлар түгел. Мәсәлән, Стәрлебаш районыннан килгән тәрбияселәргә без Стәрлебаш җирлегенә нигезләнгән материал тәкъдим итәбез. Бурайдан килгәннәргә инде Төньяк-Көнбайыш диалекттан нигезләнеп, уларга һәрберне аерым адреслар дип әйтәйек инде, без ярдәм күрсәтәбез, методик ярдәм күрсәтәбез. Һуңыннан проекттың адагында бына ошо 3 диалект буенча әзерләнгән материалды без үзебезнең Башкортстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы алдында отчет формасында күрсәтеп, калган районнарга таратырга дип тәкъдим итәргә дип ниятләйбез Аллаһ. Ягъни инде бер универсаль методика әзерләнәсәк. Шуңа өметләнәбез, тәрбиясенә берлектә әзерләйбез бу проектты һәм тормышка ашырабыз һәм инде һөҗүмтәле улар белән бергә шул күрсәтелер дип уйлыйбыз. Бүген балалар баксаһы тәрбияләүчеләрен генә түгел, ата-әсәләр белән борсыган мәсьәлә ул мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен ниндидер үстерүче методик кулланмалар, я булмаһа буяулар, китаптар юклыгы. Менә бу проблеманы хәл итү өстендә эшләйһегезме? Эшләмәенсә булмай, чөнки бүген файда гына барһак та, тәрбиясенең булһынмы, укытучының булһынмы, элекке вакытта күп каләм биреп, дәфтәр биреп кенә укытып булмай бүгенге баланы. Шуңа күрә интерактив формаларга уеннарны карарга кирәк. Бала өендә яки башка урында нимә белән шөгыльләнә, балалар баксасында шуны күреп һәм ул нимәләр барыһы башкортса һөйләшергә, күрһәтергә тиеш бит инде. Әйткәндә менә шунда аерып әйтеп китәргә кирәк. Безнең Акмулла университетындагы педагогика институтында бик һәйбәт база бар. WorldSkills белән бәйле база дип әйтәйек инде. Уларның тәҗрибәһе лә бай бит инде ошо мәктәпкәчә белем бирү буенча. Тик үкенескә улар тулыгынча рус телендәге. Һәм менә безнең максат менә быел ошо проект сектарында шунда булган планетарийда, куптарды, шуннан соң ком белән уйный торган шулардан барыһында без башкорт фольклорына нигезләп, башкортча һөйләштерергә әле эш башлаганбыз. Кайгылары инде бар да дип әйтергә була. Дүшәмбе көнде менә ошо кабинетта аскан вакытта, әйткәндәй, кабинетта аскан вакытта безнең Мәгариф министрлыгыннан беренче урынбасар Мәүлид Бирдин Илдар Марат улы катнашты һәм уга без Вадим Зайнуллович Толымбаев, безнең факультеттың доценты әзерләгән бер уенды күрһәттек, берничә уенды күрһәттек. Ул интерактив панельдә төрле логик яктан баланы әзерләгән эшләрне күрһәтте һәм һораулары башкортса һәм башкортса һөйләшкән, менә шундай уеннарны күрһәттек. Без әзерләй башлаганбыз, ниндидер безнең өлгеләр бар. Бул уендар, бул буяулар, һәр әйткәнсә, алар бар тик тәрбияселәр өчен түгел, ата-әсәләр арасында да зур ихтыяҗ тудырыр инде шулай. Бuna сirde biraz asa birdik de tövbe harada яңа юнәлеш динегез. Ниндәй яңа юнәлеш факультетта? Киләһе елга, киләһе уку елына ничек әзерләнә гомумән факультет? Киләһе ел безнең өчен җаваплы гына булыр дип уйлайбыз, чөнки ысынлап та без йөрәт итеп безнең вуз җитәкчелеге тәкъдиме белән Салатлаш үзе тәкъдим итте. Бuna өр-яңа 2 юнәлештә хәзер инде игълан иткәнбез, артка китәргә юл юк. Береһе уның туган башкорт теле һәм әдәбияты башлангыч класслар. Икенче юнәлеш туган башкорт теле һәм әдәбияты мәктәпкәчә белем бирү. Әгәр дә башлангыч класслар буенча бездә азмы күпме тәҗрибә бар дип әйтә алсак, хата булмас, чөнки быга тиклем бигрәк 2009 елларда башлангыч класслар факультетларында башкорт бүлектәре бар иде. Үкенескә улар хәзер юк һәм әлеге көндә башкорт мәктәпләренә башлангыч классларга бер вузда әзерләмәй. Һәм еш кына шундай игълан күрергә мөмкин, башкорт мәктәбенә башкорт телен белгән башлангыч класс укытучысы кирәк дигән. Шулай һорайдар. Тик ул башкорт телен генә белү җитмәй, чөнки башлангыч классларда укыту методика бөтенләй икенче. Без әзерләгән, мәсәлән, традицион быга тиклем әзерләгән белгечләр, улар урта звено өчен, югары класслар өчен әзерләйбез. Балалар башлангыч классларда эшләү өчен аның методикаһын махсус өйрәнергә кирәк.
кирәк. Инде был башкорт теле менән янәшә килгән мәктәпкәсә белем бирү ул гомумән әйткәндәй башка республикаларда юк дип әйтсәк тә була. Без байтак кына үзебезнең юнәлештәге вузларда өйрәндек, уку пландарын карау өчен инде таба алмайбыз. Гомумән ул бер яңа юнәлеш, шуңа күрә Өр-ягынан башларга туры килә димәк. Өр-ягынан башларга кирәк була һәм бик зур гына бездән эш талап итә. Гомумән хәзер аңлавымса, башкорт филология факультетында башкорт мәктәптәре өчен башлангыцка суктусларын һәм башкорт балалар баксаһы өчен тәрбиячләр үстерәһегез. Әйе. Бюджет урындарына килгәндә, киләһе елга был урыннарга укырга инер өчен урыннар булырмы? Әлбәттә, бюджет урыннарда карамаенча булмый, чөнки ул яшерен батырын түгел, безнең факультетка иңелек авылдан килгән, авылда тамамлаган студентлар, авыл yerендә инде түләп. Милли кадрдар? Милли кадрдар киләләр һәм уларда бер яктан ярдәм да итәргә кирәк. Шуның өчен бюджет урыннар бүленде. 28 бюджет урын. Ул әз түгел әлеге вакытта, менә ошо урыннарга без әзерлекле дип әйтәйек инде, мәктәптә һәйбәт кенә укыган балалар килһә бирәк һәйбәт булыр, чөнки уртаса укыгандар мәл эшләү авыррак. Конкурс зур гына булыр дип өмет итәбез. Булай да безнең конкурс бар, теләүчеләр бик күп. Һайлап алу мөмкинлеге булган вакытта инде без шундый һәләтле генә студентларны алып, улардан алдагы 5 елда бик һәйбәт белгес әзерләрбез дип уйлайбыз. Тагын бер нимәне өстәп китәйем. Менә был ошо юнәлештең башында тагын да бер зур гына тарихи вакыйганы тарихи дип әйтәм инде, чөнки снапта ул тарихта тәүге тапкыр булды. 20 елның сентябрь айында Гафури районында башкорт теле әдәбияты укытучыларның форумы үткәйне һәм шул вакытта башкорт телен өйрәнүдә мәктәпкәсә белем бирү йортларыннан балалар баксаны башларга кирәк дип безнең республика башлыгы үзе әйткән, Ради Хабиров. Һәм шул вакытта ук без менә ошо яңа юнәлеш хакында фикер йөртәйник һәм үзебезнең фикерләребез дөрес дип уйланык та. Тик менә был юнәлешкә килгән студентлар 5 елдан соң гына әле балалар баксаны яки мәктәпкә барасак. Аңлавыбызча, балаларны бүген дә өйрәтергә кирәк. Шуның өчен без тагын да бер программа әзерләп, әлеге вакытта 29 студент, улар сыгарылыш студентлары, безнең башкорт филология факультетының студентлары мәктәпкәсә белем бирү буенча яңадан әзерлек үтә, икенче диплом тәйгендә ала, второй высший белем алалар. Безнең факультет укытучылары шул педагогика институтындагы студентларны әзерләп, быел ук мәгариф системаһына ошондай юнәлештәге белгечләр тәкъдим итәргә уйлайбыз. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Бу эшләрегез һәм уң булганын сынлап та башкорт телен, туган телне гомумән балалар баксаһыннан өйрәнү мөһим. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, безнең студияла Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының башкорт филология факультеты деканы Ләйлә Хөсәенова булды. Факультет яңалыклары белән уртаклаштык. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.